Владимир Салачев Түбенкамыдағы жәмәғәт транспортында 6 йыл эшли. Яңа берілген автобус барлық 4 техникалардан айырылып тұрады. Мұнда йөртүшіге жолдың көрсетуші камералар да бар, салоны да 72 пассажир сыйдырышлы. Ну, автобус комфортабельный, более, ну, больше, чем наш пазик. Яңа автобус иркінірек һәм оңайлырақ та, элеккегеләре кішкене иде. Шуңа пассажирлар тоқталышта босып қалған шоқлар да еш болды. Йорт-шар сәғәт келесі маршрут килгәнен көтәләре иде алар. Соңғы 2 йылда районда пассажирлар саны 7 миллионға жеткен. Яңа 9 автобус мында күпмедер дәрежеде транспорт жетмеу проблемасын хәл итергә тиеш. Оларны қолданылышқа тапшыруға бүгін Митхат Шахехметов хәйр фатиха бирде. Автобуслар федераль программа һәм республиканың транспорт министрлыгы ярдәме белән сатып алынган. Бу автобуслар шәһәрдәшләребезне қуандырып кына, имин генә барасы җирләренә барып җитеп қуандырып яшәргә насип булсын. Премьер-министр урынбасарын Түбенкамының шиналар жетештіру комплексы ішкенлігі білен тоныштырдылар. Олар жеңіл, ек, спорт машиналары, автобус, тракторларға тегермешлер ясы. Барлығы 500 түрдегі товар шығарлам. Түбенкамыда нефть-газ ішкерту, құрыш, механика заводларда бар, гексин шығару предприятиесі тізілер. Түбенкама заводларында йылдан йыл жетештіру артса да, хауаға шыға тұрған зиянлы мәдделер көлемі керісінше кими бара. Узған йыл табиғатны сақлауға береде 3 миллиард сум ақша бөліп берілген. Шулай итеп, экология зарланушылар да кими. 2019 йылда 834 мүрәжәғәт қабыл ителсе, узған йыл ул 87-ге генә қала. Әмма халык арасында зур шау-шу ята торган мәсьәлә коммуналь челтәрләрнең тузган булуы. Торбаларның 70% искергән. Нәтиҗәдә аварияләр вакытында йортларга су, җылылык бирү туктатыла, барысын төзекләндереп чыгарга тагын 6 миллиард сум акча кирәк ди район башлыгы. Монда инде төрле механизмнарны уйлыйбыз. Беренчедә инде монда теге тариф политикасында хара бетерә кирәк. Үстәмә дәүләт акчасы булыр дип өметләнәбез. Һәм инде тулайын без өметләнәбез инде махсус программага, чөнки моны әлбәттә муниципаль көч белән генә, халык көч белән генә хәл итә торган мәсьәлә түгел. Шуңа күрә инде менә ил күләм проектларның берсе булыр дип өметләнәбез. Митхат Шахехмәтов әйтүенчә, республика икътисадының 10% Түбенкамага туры килә. Узган ел районда 397 миллиард сумлык тулайын продукция җитештерелгән. Әмма медицинада кадрлар кытлыгын хәл итәсе бар. Ауыл хуҗалыгында сөт сау күләмен шәхси хуҗалыкларда терлек санын арттыру өчен яңа юллар эзләргә кирәк ди. Шулай ук ул хезмәт хакының барлык тармакларда да артуын тәэмин итергә кушты. Хезмәт хакы буенча район 3-нче урында тора. 81 мең сум акчадан артык монда хезмәт хакы бар. Берничә предприятиеләр инде алар әле шул хезмәт хакын әзрәк түли. Менә алар белән тагы бер очрашы, бер тәк анализ ясап, аларга нинди ярдәм кирәк, нинди эшләргә пара кирәк дип. Менә шундый задачалар бүген қойылды. Узған йыл Түбенкама ил күләм проектлар һәм башка программалар буенча 8 миллиард сум акча алган, шуның 5 миллиарды төзекләндерүгә юнәлдерелгән. Мәктәп, китапхана, юллар, быел бирдә Кама елгасы аша күперне төзеп бетереп, яңа балалар сырхауханәсе сала башларга ниятлиләр. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәмне дә даими алып барырга планлаштыралар. Узган йыл Түбенкамалылар хәрбиләргә 100 тонна кирәк-ярак җибәргән. Түбенкамадан Рүзәл Шәрипов, Гадел Миндубаев, Яңгысыр каналы.